Әлеге мәчет башкаладагы иң озын урам юлыннан әллә ни читтә урнашмаса да, йортлар эчендә булгангамы, аны тиз генә табам димә. Халык телендә ул әвәле бинасына бәйле рәвештә Котельная мәчете дип йөртелә иде. Мөселманнар мәчет иткән җылылык бирүче иске бина 2014 елда җимерелеп, аның урынына хәзерге яңасы төзелде. Әлеге үзгәрешләр белән мәчетнең баштагы Әл-Ихлас исеме һәм аның белән бәйле вакыйгалар да әкренләп онытыла. Хәзер исә гыйбадәт йорты аның урынын сайлаган, аны булдыру өчен шәхси малын гына түгел, бар көчен салган шәхес исеме белән таныла. Мәчеткә килә бу мәчет тирәсендә яшәгән мәхәллә без бар, без җанлы мәхәллә. Һәм шулай ук минем шәкертләрем, дусларым, танышларым һәм шәһәребезнең төрле тарафларыннан, әтрафларыннан мусульман кардәшләребез килә, кунаклар килә. Мәчетебез яңа, мәчетебезгә 300 кеше намазга сыя, 300-дән артык. Ашханабыз бар, дәрес бүлмәләребез бар, ирәләр өчен һәм хатын-кызлар өчен тәһарәтханәләребез дә бар, әлхәмдүлилләh. Каладагы башка гыйбадәтханәләрдән айырмалы буларак, биредә намаз уку өчен кыйбла юнәлешен идәндәге туташ намазлыкларга карап тәгаенләргә кирәк. Яңадан төзелүенә карамастан, мәчет бинасы Кәгъбәтуллаһ тарафына каратылып күтәртелмәгән. Ул элеккеге Котельная нигезен кабатлый. Яңадан төзүнең шарты шул иде, нигезе шул рәвештә калырга тиеш. И шулай булгач инде без моның белән килештек, ник дибәсәгез, безгә мәчетле булу бик каты кирәк иде. И шуңа күрә инде без аның белән килештек тә, шул нигездә төзелгәч, әлбәттә безнең кыйбла шушы иске рәвештә калды. Рауф абый Ибраһимов инде 10 елдан артык бу мәчет мәхәллә әһле. Аның кебек аксакаллар биредә тагын 2 генә калган. Арвахларга дуга кылганда исемлек ел сайын озыная дип уфтанса да, Аллаһка гыйбадәт сафларында яшьләр артуына ул әлбәттә сөенә. Чөнки мәчетне булдырганда, хәтта яшәү белән үлем арасында калырлык итеп бирелгән сынауларны алар киләчәк буын мөселман өммәте өчен узган бит. Без бардык Алла Тәгаләдән куркырга тиеш. Куркытуларым да күп булды. Әгәр дә сөйләп китсәм инде, менә монда мәчет, менә бу харабәне мәчет итү дигән хәбәр таралганнан соң инде, әле ул вакытта бу харабә генә иде. Харабәнең янәшәсендә янкырма бар иде. Шул янкырмада без уже намаз укый башлаган идек инде. И шул вакытта Әсгар хәзрә белән ишек алдына чыкканнан соң безнең алдыбызга икәүмешә килеп бастылар да инде. Мондагылар исемнәрен дә беләбез инде. Вы что, хотите мәчет строить? А мы уже заказали в Москве план, тут будет автомойка дип инде. Менә шул рәвештә булды. Әмма ләкин күрәсез, мәчет бар, без яшәбез инде. Biz хәзер сезнең белән мәчетебезнең икенче катында, бу хатын-кыз бүлмәсе, хатын-кызлар намаз укый, һәм шунда безнең классыбыз, сыйныфыбыз бар. Мәчетебездә берничә хезмәтләр бар, эшләр бар, вазифалар бар. Менә хәзер кайберләре белән без сезне таныштырабыз. Менә монда сыйныф бүлмәсе, бүген хатын-кызлар өчен дәресләр. 2 төркем, 2 группа. Класслар тулы икән. Классларыбыз тулы, шөкер, әлхәмдүлилләh. Дәвам итәбез. Рәхим итегез. Монда хәзрәт Биредә студия безнеке. Чөнки без вәгазьләребезне, дәресләребезне яздырабыз. Интернетта да дәвам итә. Һәм дә интернетта урнаштырабыз. Һәм бик олы проектка керешәбез. Биизнилләһ Аллаһның теләге ярдәме белән онлайн мәктәпне булдырырга телибез. Чөнки һәрбер безнең милләттәшләребез, мусульман кардәшләребез яши торган авылларда, шәһәрләрдә мәктәпләр юк. Интернет бар. Интернет бар, һәр кешедә смартфон бар. Шуның өчен без 4 еллык программабызны яздырмакчы булабыз. Интерактивный мәктәп булачак. Ул бик авыр проект, җитди проект, мөһим проект, ләкин ул проектның иншалла киләчәге булыр һәм гүзәл җимешләрен безнең милләтебез күрер. Шул рәвешле виртуаль дөнья белән бер рәттән реаль тормышта да эшчәнлек алып баручы Миргазиян мәчете хезмәтләре гыйлем таратуга юнәлтелгән. Төп юнәлешләрнең берсе устаздан шәкерткә дәрес бирү.
Биредәге башлангыч дини белем бирү мәдрәсәсендә 120-гә якын шәкерт. Бер көнне ханымнар, икенче көнне ир-егетләр укый. Балалар якшәмбе килә. Birinci, el-lughatul arabiyye Arap dili okutula. Arap dili, ana ilmu tecvid, tecvid ilmi, i'tiqad, akide, fiqh, tarihul enbiya, peygamberler tarihi, sirat-u nebevi, süyüklü peygamberimizin turmuşu, anları tefsir, ilmul hadis, hadis ilmi, edeb, ahlak, ulumul Kur'an. Maşallah. Менә bu bizning i'tiqad, akide, fiqh hakkında kitabımız. Менә bu kitap Süyüklü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın durmuşu hakkında, bu i'tiqad, akide hakkında, yani bu İslam tarihi hakkında kitap, bu Peygamberimiz Aleyhisselam'ın hadislerin. Hazret, bunlar boyunca 3 yıl gana җитә мисез? 4 yıl, bizninki 4 yıllık programımız. Bundan biz ders biremiz, bunda halk ilim ala. İlim tahsin kılar. Öyle müfti hazretlerinin bir məxsus xatı var bu kitaplarımız hakkında. Biz şunu istatıraq tiyəşбез. Bizning Tatar degan atama, ol bek burungi atama. Ham ana qo'y vaqt aytdilar, sizga ruslar qo'shqalar deb aytuvchilar bor. Bizga Tatar degan ismni bir kim da qo'shmagan. U bizning burungi bobolardan kelgan ism. Агымдагы елның көзендә тарихчы Дамир Исхаков белән очрашу татар халкының дини һәм милли үзенчәлеген саклау проекты нигезендә Пенза татарлары өчен Казанда оештырылды. Бу да Миргазиян мәчетендәге гыйлем бирү юнәлешләренең берсе. Аллаһ йорты Сәйид Кол Шариф исемендәге ислам мәдәниятен, фән һәм мәгарифен үстерү хәйрия фонды белән берләшеп, кардәшлек ноктасы очрашуларын башлады. Аның нигезендә чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребезне Казанга алып килеп, аларга татар мөселман тарихы белән бәйле урыннарны күрсәтәләр, насихатлы лекциялар оештыралар. Шул рәвешле милләттәшләребезнең үзләре турындагы белемнәре генә түгел, милли рухы ныгытыла. Әлбәттә, халыкны без тиеш тупларга. Чөнки җәмәгать ул Аллаһның рәхмәте һәм бәрәкәте. Әл-җәмәгату рәхмәтун, әл-җәмәгату бәрәкәтун, вәл-фирқату азабун. Җәмәгать бу Аллаһның рәхмәте, ул Аллаһның бәрәкәте, ayrılу ул Аллаһның азабыдыр. Мән шәззә шуззә илән-нар пәйгамбәребез әйтә. Аyrılgan тик җәһәннәм утына китәр өчен генә аyrыла. Ayrılганны аю ашы, бүленгәнне бүре ашы. Без халыкны тиеш берләштерергә, бер сүздә, бер сафта булырга тиешлебез. Казан татарларыныкыннан үзгә, тәмле сөйләмгә ия Абдрауф хәзрәт үзе Пенза өлкәсендә туып үскән. Милләтен һәм динен яратучы бу ватанпәрвәр шәхес кайда гына эшләмәсен, пайгамбарыбыз насихатына буйсынып, гел бер асыл максатка хезмәт итүне алга сөрә. Адәм баласы файдалы булырга тиеш. Ул җитәкләгән мәчет эшчәнлеге белән республикабыздагы мөселманнарны мәчеткә ничек җәлеп итәргә дип аптыраган мәхәлләләргә үрнәк була ала. Шул ук вакытта халык көчле, белемле һәм тәрбияле шәхесләр янына тупланучан булган кебек, Әйдаманның да таянырдай аркадашлары булырга тиеш. Ничек кенә булмасын, без бер-беребезгә кирәк. Берләшү безне бердәм итә, халык итә.